Сәмсубат, Нияз, сез кайсы тарафтан дип сорыйсы килә. Проектыгыз турында сөйләп үтсәгез иде. Без тараф төркеме һәм безнең дуэт төркем. 2018 нче елның көзендә оешты. Һәм без беренче җырны яздырдык табигатьтә, безнең шундый лайв форматында иде, Ак җисем дигән җырны. Шуннан соң без бергә иҗат итә башладык. Нияз сүзләрне иҗат итә, мин үземнең вокалны өстәп җибәрәм, шушы укулелены өстәп җибәрәм. Ниязның гитарасына нигезләнеп без үзебезнең җырларны язабыз. Беренче лайфны без чикләвек куаклары арасында яздырдык, шуның өчен ул шулай килеп чыкты теге. Аның әйберсе бар, энергетикасы бар инде шуңа күрә. Казанда, Чаллыда чыгыш ясарга өлгердек төрле чараларда, Wild Skills чарасында, мәсәлән, узган ел. Нинди әле? Кама фестивале? Әйе, Кама әкиятләре фестивалендә, Чулман әкиятләре фестивалендә катнаштык. Инде Таткультфест турында да сөйләшик. Монда катнашу сезнең өчен нәрсә ул? Бу безнең икенче тапкыр катнашуыбыз. Синең өчен беренче катнашу ничек иде? Беренче катнашу ул, без анда бары тик үтеп барган поездның ахыргы теге вагонын тутырыр өчен генә безне шунда тыгып куйдылар дип уйлыйм мин, шуңа күрә шулай катнаштык инде. Анда Яхшы чагыштыру. Әй, кеше җитмәгән икән аны, без анда тутырылып куелган иттереп. Мин үзем шулай тойдым инде, минем хис. Әле ул факт онытылган әле, безне бит ахырдан гына чакырдылар анда, искә төште. Иә, шуның өчен бик канәгать түгел, ул безнең иң Әзерлек җитмәде безнең. Иң начар чыгышларыбызның берсе. Әйе. Икенче тапкыр катнашабыз, быел инде шул. Быел әзерләнәбез инде. Сез нинди җырлар башкарасыз? Безнең тиздән 18 дигән альбомыбыз чыгарга тора. Анда безнең 6 җыр, шуның бәлки барысын да башкарып чыгарбыз. 6 җырның бишесен бәлки. Әйе. Мин алтысына өмет итәм. Нияз, максималист. Булгач, булгач, бөтенесе дә булсын инде. Һәм бер шундый, бер гештальт ябылачак болардан соң. Аннары яңа иҗатка ишекләр ачыла. Әйе, кыскача гына җырлар турында әйтеп киткәндә, алар Ак җисем, Яшел мүк, Микросхемалар җылысы турында һәм Ярату. Алар белән якыннанрак танышырга теләсәгез, сезне 30 нчы августта Кирмән, Казан Кирмәнендә көтеп калабыз, кече сәхнәдә. Һәм сезнең бер җырыгызны да тыңлап үтик.